Хужасыз этләргә каршы көрәш ни өчен уңай нәтиҗәләр бирми. Болыннарына авыл тирәләрен баса барган агулы былтырганны ничек җиңеп була? Корылык сәбәпле урманнарга керүне тыю халыкта ризасызлык уятмасмы? Әлеге һәм башка сорауларга җавап итү өчен без бүген студиягә Татарстан Дәүләт Советы депутаты, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Таһир Галимҗан улы Һадиевны чакырдык. Хәерле көн, Таһир әфәнде. Хуҗасыз этләргә каршы көрәш моннан 3 ел элек парламент югарылыгында башланган иде. 3 ел вакыт үтте, ә проблеманы һаман да хәл итеп бетерә алганыбыз юк. Моның өчен тагын күпме вакыт кирәк булыр икән? Шуннан да Россия Федерациясының Дәүләт Думасында 2018 елның ахырында менә декабрь айында закон кабул ителде. Хуҗасыз этләр буенча аларга карашны үзгәртү мәсьәләсендә ул әлбәттә кирәк закон. Ул бер хуҗасыз этләр турында гына бармый, бүгенге көнне кешеләрнең өйләрендә әллә нәрсәләр бар. Крокодил да бар, йылан да бар. Аннан соң инде аюлар да, бүреләр да бар. Чөнки ул узак әзерләнде ул закон 10 ел дәвамында һәм ул күп мәсьәләләрне хәл итә. Шул вакытны бу закон кабул иткәннән соң андагы регламентлар бу инде приютлар турында бара. Алар бик югары әйтелим дәрәҗәгә куелган. Һәм аларны хәл итү өчен күп акча кирәк. Законы кабул ителде, ә үзәк, федераль үзәк моңа бер тиен дә акча бирмәде. Һәм әлбәттә шул ук вакытны закон кысаларында эшләгән чиракта инде элеккечә эшләп булмый. Элеккечә эшләп, яңарча эшләү өчен шушы приютларның, безнең аларның була торган приютларның бер Казанда гына ул инде менә шушы регламентларга туры килә торган безнең пока приютларыбыз бар. Шуның өчен менә бу авырлык тудырды районнарда да, авылларда да этләрнең саны артты. Һәм әйтергә кирәк, монда бит инде этләрнең бер уйлаганда аларның гаебе юк. Монда үзебезнең битарафлык. Без инде этләрне дачага барабыз. Аннан соң каядыр инде аларны менә шул гаражларда, бүтән җирләрдә була, һәм аларны ташлап калдырабыз. Менә шушы җавапсызлык аларны елдан-ел арттыра, һәм этләр елына бит 2 мәртәбә шушылы балалыйлар. Шуның өчен геометрик менә шушылай үсеш белән аларның саны арта. Шуннан өчен Дәүләт Советында, Татарстан Дәүләт Советы үзенең узган сессиясендә без инде менә хәзер законга үзгәрешләр кертү буенча Дәүләт Думасына мөрәҗәгать иттек, үзебезнең мөрәҗәгатебезне җибәрдек. Без анда шушындый пунктларны истәдек. Әгәр дә без шушы приютларның төзелүен көтә торган булсак, тагын 3-4 ел көтәргә кирәк. Без сорадык, безгә вакытлыча 2026 елның 1 январына хәтле менә вакытлыча приютларда эшне алып барырга. Законның бит төп нигезе этләрнең санын кастрация, стерилизация аша киметергә кирәк. Аны башкарып булмый, чөнки ул бары тик регламентта каралган приют белән эшләргә була дип. Без менә шушы мәсьәләне үзгәреш кертеп, монда инде менә вакытлы булган безнең шушы приютларда, безнең ветеринарный шушы лабораторияларда, калган урыннарда шундый мөмкинлекләр бар. Һәм әйтә ташландык биналар бар, шуларны дөрес итеп кулланып, менә шушында бу эшне башкарырга. Һәм тагын регистрация. Монда бит эткә җавап бирергә кирәк. Әгәр син этне алгансың икән, син җаваплы кеше. Аны урамга чыгардың икән, син җаваплы булырга тиеш. Ә без аны ничек җаваплы икән, минем эт түгел дип. Шуның өчен бөтен эттә регистрация узырга тиеш. Без моны бу фикерне җиткердек. Ә менә торган саен аза баручы балдырганга каршы көрәш шундый ук зур проблема булып тора. Тузганак үстергән өчен штраф кертәләр икән дигән ялган хәбәр халыкта ризасызлык тудырган иде. Балдырганны ничек җиңәргә соң? Бу мәсьәлә буенча булай дип карарга кирәк. Ул менә кызык бит инде. Сталинның бүләге дип әйтергә була. Шул заманнарда малларга ризык җитмәй. Һәм монда Сосновский дигән безнең галим, менә большевик Сосновский шул балтырганны үстерә. Аны Кавказдагы шушы ниләрен сортларына кайтып, аларны шулай итеп берләштереп, алар бик зур масса бирә торган булалар. Һәм әйтергә кирәк, бик зур массаны бирә, шуннан синаш ясаганнан соң, я иткә дә моны тәме керә, сөткә дә керә. Менә шулай итеп бу безнең фәнни яктан ул уңышсыз бер мин әйтәм бер мисал. Һәм ул кырлардан чыгып китте, кырда юк ул. Ә менә шушында күпер төпләрендә, посадкаларда, аннан соң йортлар янында алар менә бермә-бер арттылар. Бу мәсьәләгә без үзебезнең карашын Дәүләт Советы тарафыннан 2 ел элек
Россия Федерациясы хөкүмәт рәисенә хатыбызны яздык. Һәм бер нәрсә уңай ягында булды. Әле ул культура үләннәр исемендә торадыр. Хәзер инде ул карантиннар өлкәсенә керде. Аның белән көрәшү бик авыр, тагын авырлыкның икенче ягы бар. Закон кысаларында агуны biz yılga kırlarından 200 metr çitlерәк кенә эшли алабыз. Алар бөтенесе yılга кырында. Шуның өчен бу мәсьәләгә инде без менә хәзер узган ел, 3нче елда безнең авыл хуҗалыгы министрлыгына шушының бюджетына да акча керттек. Быел инде шуны алып баралар. Әлбәттә, бу бер генә еллык эш түгел. Аның белән бик катлаулы эш, аның белән тотрыклы эшләгәндә дистәләгән еллар кирәк булачак. Ул бер кирсә чыга торган түгел. Шуның өчен бик сак булырга кирәк бигрәк иссек һаваларда. Татарстан орманнарында 4нче дәрәҗә янгын куркынычы игълан ителде. Җиләк чорында бу чикләүләр халыкта ризасызлык тудырмасмы? Һәр нәрсәне аны чагыштырып карарга кирәк. Сиңа бүгенге көнне урманның исәнлеге кирәкме? Или сиңа инде 3 литрлы җиләк кирәкме? Әгәр дә урман исән булса, әле дистәләгән юл безгә хезмәт итәчәк. Безнең урманнар булай да күп түгел. Алар барлыгы 17-18% кына безнең бөтен безнең территориялардан. Шуның өчен янгыннан әле бур кирсә, ул әйберен табып була. Янгыннан соң бер әйберне табып булмый. Шуның өчен хөкүмәт тарафыннан бу бик дөрес куелган сорау. Безгә бөтенебезгә бик сак булырга кирәк. Янгыннардан урманнарыбыз күп түгел. Моңарсы Аллага шөкер, әле урманнарны януга ирек куймадык. Миңа калса халыкта дөрес итеп анлар дип уйлыйм мин. Җиләк җыя торган урыннар бар. Әле менә яңгырлар киткәннән соң, ул бит инде мәңгелеккә куелмаган ул киртә алыныр. Әлбәттә, менә яңгырлардан соң җиләге дә яхшырак булып үсәр. Инде белүебезчә, бүген республиканың күпчелек районнарында корылык хөкем сөрә. Мондый һава шартлары берничә елга бер кабатланучы закончалыкмы, әллә һава җылыну сәбәпле безгә мондый шартларда яшәргә өйрәнергә туры килерме? Мин булай дип саныйм. Беренчедән, менә кояш әйләнеше циклы дип әйтелә, ул 11 елдан бара. Безнең иң көчле корылыклар менә бу 21нче гасырда 2010 елны булды. Менә 2010га әгәр дә инде 11-не кушсаң, ул менә быелгы елны билгеле инде. Әгәр дә инде без алгарак, арткарак борылып карасак, 1921 елда ул зур ачлык булган. Әлбәттә, ул ачлык бик зур, ул вакытта бик күп халык кырылган. Шуның өчен безгә табигатьнең менә бу сынауларын аны ничектер гадәттән тыш хәл итеп дип кабул итәргә кирәкми. Ә менә шушы һава шартларына яраклашырга кирәк. Аның төп сәбәбе, миңа калса тәргеше, ява торган менә кар һәм яңгырларның көзен, язын, кышын булганнарына шул дымның 90%-ын безнең сөрелек җирләрендә саклап калабыз икән, әлбәттә, ул безнең өчен зур ышаныч була. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Бүгенге студиябез кунагы Татарстан Дәүләт Советы депутаты, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Таһир Галимҗан улы Һадиев булды.